хәл Пәйгамбәрнең Мәккәдән Мәдинәгә күченгән чорында була. Аллаһ үз мөгъҗизасы белән Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям һәм Әбу Бәкр радиллаһу анхуны тау куышында яшерә. Шул рәвешле алар кәфирләр эзәрлекләвеннән Нур тауының Сауыр куышында кача. Дошманнар куышка якынлашкач, Әбу Бәкр куркып кала. Сахабасының бу халатын күргән Пәйгамбәр: "Курыкма, я Әбу Бәкр, хакыйкатьтә Аллаһ безнең белән" ди. Бу сүзләрдә Аллаһ илчесенең кыюлыгы һәм әлбәттә шиксез рәвештә Раббысы ихтыярына тапшыра белүе. Тәвәккәлләү дигән сүз ул Аллаһ Тәгаләнең Әл-Вәкил дигән исеменнән алынган. Тамырдан карасак, Әл-Вәкил дигәне татар теленә тәрҗемә итсәк, ул саклаучы, яклаучы дигән мәгънәдә килә. Ягъни эшләребезне саклаучы булган, яклаучы булган Аллаһ Тәгаләгә тапшыру. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямның тормышының һәр мизгелен Аллаһ бар дөнья өчен үрнәк итеп биргән. Мөселман кешесе Аллаһ илчесендә булган сыйфатларны үзендә булдырырга омтылырга тиеш. Әмма безнең арада да тәвәккәлләгәннәр бик аз. Моңа еш кына дөнья мәшәкатьләрен сәбәпче итәбез. Ислам динендә ничек? Пәйгамбәребезнең әйткән сүзләреннән аңлашыла, сезнең иң хәерлегез дигән ул. Дөнья өчен ахирәтегезне калдырмаучыгыз. Ахирәтегез өчен дөньяны калдырмаучыгыз дигән. Ягъни икесен дә бергә алып барып тырышып эшләргә тырышырга һәм кешеләр өчен йөк булмаучыгыз дигән. Кайбер кеше икенче кеше эшләгәнгә шуңа тагылып бирергә түгел. Хәтта Умар ибн Хаттаб дигән шундый халифа булган, бит аның белән бик күп шундый хәлләр бар. Мәсәлән, ул бер кешене күргән, мәчеттә гел намазда булган. Гел намазда бик әйбәт, бик яхшы, мактаулы. Ләкин Умар ибн Хаттаб сораган: "Син нишләпсең монда гел мәчеттә, син эшләмисеңме, әллә теге бер кая бармыйсыңмы, әллә?" дигән. Ул әйткән, Умар ибн Хаттабка: "Бу кеше, минем абыем бар, ул эшли. Мин теге намазлар укып, мин итәм." Умар ибн Хаттабның ачуы килеп, бу кешене куып чыгара мәчеттән. "Синең абыең хәерлерәк" ди, синнән караганда ди. Умар ибн Хаттаб очраткан кешеләр кебек мөселманнар хәзер дә бар. Шәхсән үзем аралашкан. Алар дини китапларны күп укучы, тиешле намазлардан тыш өстәмәләрен күп үтәүче, әмма хезмәтсез, ата-ана җилкәсендә утыручы, хәтта өйләнергә кәләш эзләүче. Алай гына түгел, ахирәт турында кайгыртам дип, гаиләсендәге вазифалардан ваз кичкән аталар да очрый. Шулай сахабаларны карасак, алар Коръәннең 10 аятын өйрәнә торган булганнар. И онны практикада, тормышта куллана торган булганнар. Шуннан соң тагын өйрәнә торган булганнар. Бүгенге көндә кайбер кешеләр белемгә генә бирелеп китте, ансы да әйбәт, укыйлар, практиканы оныталар. Ә кайберәүләребез бар, теге практикада тырышабыз, йөрибез, белемгә игътибар итмибез. Менә бу алтын урталыкны табуы бик кыен. Менә гаиләләр, кайбер мусульман гаиләләр шуның белән дә таркала, ләкин онытмаса кирәк, кемнең гаиләсе ир кеше булды икән, анарга намаз укыган кебек, ураза тоткан кебек, шулай белем алган кебек, үзенең гаиләсен тәэмин итүдә фарызга әйләнә. Чөнки хатының да хакы бар, балаларының да хакы бар, үзенең дә хакы бар, гаиләнең дә хакы бар. Без шуларны да үтәргә тиеш. Ислам төшенчәләрен дөрес аңламау гаиләдәге, җәмгыятьтәге проблемаларны барлыкка китерә ди дин галимнәре. Ә дөрес аңламау гыйлемсезлектән яки адәм баласының нәфесенә бирелүдән булырга мөмкин. Ягъни Аллаһка тапшыру, кем өчендер сылтау, ялкаулыгын качыру булу да ихтимал. Ислам рухи, матди һәм җәмгыяви яшәешләрне берләштерүче камил канун. Аларны үзендә булдыра алган кеше бу дөньядан канәгать булып, бәхетле гомер кичерәчәк. Мәсәлән, Ханафи мәзһәбенә нигез салган Абу Ханифа рухи һәм дөньяви эшчәнлекне бергә алып барган галим. Ул шәкертләргә дәрес бирү белән бер рәттән туқыма сәүдәсе белән дә уңышлы шөгыльләнгән. Ислам дине ул кешене ялкаулыкка чакырмый, тырышлыкка чакыра. Әгәр дә пәйгамбәрләрнең тормышын карасак та, ул тәвәккәлләп бер нәрсә эшләмәс иде. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссалам бит сугышларда да катнашкан, хәтта аның тешләрендә сугып төшергәннәр. Әгәр ул тәвәккәлләдем генә дип, идәгенә утырыр иде, дога гына кылып бер нәрсә эшләмичә, күктән төшкәнне генә көтеп торып. Ул алай булмаган. Ул тырышкан, эшләгән, һәм дә бөтен сәбәпләрен кылган, нәтиҗәне Аллаһ Тәгаләдән көткән.
Аллаһка тапшыра белү сыйфатының төп төшенчәсе үзебезнең көчтән килгәннең барысында эшләү, ә нәтиҗәсен Аллаһтан көтү. Соңгысы инде нияткә, ихласлыкка, тырышлыкка һәм башка күп кенә күркәм сыйфатларга бәйле. Кешенең үзенә бәйле. Шуңа күрә адәм баласының язмышы кем кулында дигәндә дин галимнәре җаваплылыкның күп өлешен шәхескә йөкли. Аллаһ Тәала шулай кешегә биргән сайлау, ихтияр биргән. Аллаһ Тәала бу киләчәктән белә, кеше 2 юлдан бара икән, бу юлдан барса да нәрсә белән тәмамланган белә. Изгелек гына бу юлдан да китсә дә, ул Аллаһ Тәала белә нәрсә белән тәмамланганлыгын. Кешедә ихтияр үзенә дә бирелгән юл бар. Һәм шунысы бар, әгәр дә безнең ихтиярыбыз булмаса, кыямәт көнендә Аллаһ Тәала каршында җавап биргән вакытта, бәндә әйтергә мөмкин: Аллаһ Тәала, син бит миңа шулай язгансың, теге намаз укымаска или шул гынах юлында йөрергә, шуны үтәмәскә син бит язгансың, ник мине тамукка, ник мине газапка кертәсең соң дип, без Аллаһка, Аллаһ сакласын, шелтә белдерә алыр идек. Аллаһ Тәала гадел, Аллаһ Тәала кыямәт көнендә әйтелә Коръәндә дә, кеше Аллаһка ачуланмас. Бары тик теге үзенә генә ачулана, ник үтәмәдем, ник эшләмәдем икән дип. Шуңа күрә безнең ихтиярыбыз бар, үзебез дә тырышырга тиеш, нәтиҗәне Аллаһ Тәала бирә. Бер вакыт сахаба Сальман Фарси дусты Абу Дарда радиллаһу анһуны күрергә килгән. Ул өйдә булып чыкмаган. Көткән арада дустының хәлен аның тормыш иптәшеннән сорашкан. Арган һәм моңсу хатын: "Хәлебез ничек булырга мөмкин? Абу Дарда бу дөньяны талак кылды. Төннәрен гыйбадәттә, көннәрен уразада үткәрә. Безгә карамый да" дигән. Бу сүзләрне ишеткәннән соң пушаманга калган Сальман Фарси радиллаһу анһу дусты кайткач аны үгетләп булай дигән: "Синдә Аллаһның да хакы бар. Нәфесең дә сиңа хаклы, ягъни син үзең. Гаиләң һәм күршеләреңнең дә синдә хаклары бар. Һәр кемгә син хакларынча игътибарлы булырга тиеш. Раббың ризалыгы өчен намаз укы, ураза тот, аңа кул бул. Әмма үзеңне, гаиләңне онытма. Туклан, ял ит, хәләлеңнең күңелен күр." Аллаһның илчеләре арасында үзенең сабырлыгы белән дан казанган бер пәйгамбәр бар. Аның исеме Әйюб галәйһиссәлам. Аллаһ Тәала үзенең китабы Коръәни Кәримдә нәкъ менә Әйюб галәйһиссәлам турында ул күп сабыр итүчеләрдән иде дип безгә хәбәр итә. Әйюб галәйһиссәлам бүгенге Сирия җирендә яшәгән кавымга пәйгамбәр итеп җибәрелгән була. Аллаһ Тәгалә хикмәт һәм гыйлем белән бер рәттән аңа зур тату гаилә, байлыклар бүләк итә. Әйюб пәйгамбәр шушы байлыклардан мохтаҗларга өлеш чыгарып һәм Раббысына күп гыйбадәт кылып яшәгән. Әйюб пәйгамбәрнең шулай бик рәхәт тормышта, мул тормышта яшәп тә Аллаһка күп гыйбадәт кылуына кешеләрнең дошманы булган иблиснең бик ачуы килә. Чөнки ул белә, адәм балалары зур дәрәҗәгә ирешсә яки байлыгы артса, Аллаһны оныталар һәм аларның барсына да үзебез ирештек дип саныйлар. Бу очракта иблис бөтенләй башка төрле күренешкә юлыга. Һәм ул Әйюб галәйһиссәламның иманын какшату, аның Аллаһ каршындагы дәрәҗәсен төшерү өчен шундый фикер тарата. Янәсе, рәхәт вакытта, мул тормышта яшәгәндә кемдә Аллаһ Тәаләгә гыйбадәт кыла? Менә авырлыклар килсә, Әйюб нишләр иде икән? Аллаһ Тәалә иманлы кешеләрнең иблистән өстен икәнлеген күрсәтү өчен Әйюб галәйһиссәламгә бер артлы сынаулар җибәрә. Иң элек ул аның байлыгын ала, аннан соң үзенең газиз балаларын Әйюб галәйһиссәлам югалта. Аллаһка таянган пәйгамбәрне тормыш авырлыклары гына сындыра алмый. Ул Раббым байлыкларны миңа аманат итеп вакытлыча саклау өчен бирде. Аллаһ бирүче һәм алучы ди. Тик балаларын югалтканнан соң Әйюб галәйһиссәлам һәм аның гаиләсенә тагын да зуррак сынау килә. Пәйгамбәр каты авырый башлый. Әйюб галәйһиссәламның авыруы шул кадәр көчәя, хәтта аның бөтен гәүдәсе шиләнеп кортлар баса. Ләкин ул зарланмый. Әгәр дә берәр корт аның гәүдәсеннән шуып җиргә төшсә, киресенчә аны кире үзенең гәүдәсенә алып куя һәм әйтә: "Сиңа бит ризыкны Аллаһ менә шушында билгеләгән" ди. Авыруы көннән-көн көчәя башлаган пәйгамбәрдән шәһәр халкы читләшә башлый. Хәтта аның шәһәрдән чыгып китүен таләп итә.
Әйүп алейхиссәламның хатыны Рәхимә тормыш иптәшен кардәшләреннән ераккарак алып китәргә мәҗбүр була. Ул үзе эшләгән кул эшләрен сатып, ирен туендыра. Тик шәһәр халкы Рәхимәдән дә баш тарта. Аның әйберләрен сатып алмый башлый. Һәм ул чәч толымнарын кисеп сатарга мәҗбүр була. Әйүп алейхиссәламның хатыны Рәхимә җир йөзендәге барлык хатын-кызлар өчен дә зур үрнәк булып тора. Ул ире бай, матур, сәламәт вакытында аны ничек яраткан булса, иренең байлыгы беткәч, сәламәтлеге дә какшагач, фәкыйрь калгач та аның мәхәббәте сүрелми. Аңа булган яхшы мөнәсәбәте үзгәрми. Әйүп алейхиссәламның хәле бик авырайгач, хатыны Рәхимә аңа әйтә: "Син Аллаһтан ярдәм сора. Аллаһ Тәгалә сиңа ярдәм итмичә калмас" ди. Шул вакыт Әйүп алейхиссәлам аңа булай дип җавап бирә: "Без синең белән озак кына бик бәхетле яшәдек. Әни өчен әз генә авырлыкка да сабыр итмәскә. Мин бәхетле көннәрем белән авыр көннәремнең саны тигезләшмичә Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорарга оялам" ди. Каты авырудан интеккән Әйүп алейхиссәлам гыйбадәт кыла һәм пайгамбарлык вазифаларын үти алмый башлагач, ярдәм сорап Аллаһка мөрәҗәгать итә. Аллаһ Тәгалә аның дугасын кабул итә һәм үзенең фәрештәсе Җәбраил алейхиссәламны аның янына җибәрә. Җәбраил фәрештә килеп, Әйүп алейхиссәламгә үкчәсе белән җиргә тибәргә куша. Пәйгамбәр фәрештә сүзен үти һәм ул җиргә тибүгә җирдән 2 чишмә бәреп чыга. Ул чишмәләрнең берсе кайнар сулы, икенчесе салкын сулы була. Кайнар сулы чишмәнең суы белән юынып, ул тышкы авыруларыннан арына, ә инде салкын сулы чишмәнең суын эчеп, эчке авырулары юкка чыга. Аллаһ Тәгалә Әйүп алейхиссәламгә байлыгын да кайтарып бирә һәм аларга күп балалар бүләк итә. Ул үзенең Раббысына: "Миңа бәла килде. Син мәрхәмәтлеләрнең мәрхәмәтлесе" дип ялварганда, без аңа җавап бирдек. Аңа килгән бәләне читләштердек һәм аңа әһелен һәм алар белән охшашларны бирдек. Үзебездән рәхмәт итеп һәм гыйбадәт кылучыларга искә алу өчен. Пәйгамбәр турындагы Коръәннең әлеге аятын Нәҗип Нәккаш Шамаилгә күчергән. Хәзер ул Исламият музаханәсенең пәйгамбәрләр тарихына багышланган экспозициясен бизи. Аллаһ Тәгалә гади адәм балаларында матур тормыш белән, авырлыклар белән сыный, аларның иман дәрәҗәләрен билгеләй. Һәм Коръәни Кәримдә өлешчә Әйүп алейхиссәлам кыссасында шушы сынауларны уңышлы узу юлларын күрсәтә. Иман китереп ышанучылар, әгәр җомга көн җомга намазына азан әйтелсә, эшләрегезне һәм сәүдәләрегезне куеп намаз укырга, вәгазь тыңларга ашыгыгыз. Бу эш сезнең өчен хәерледер, әгәр бу эшнең файдасын белсәгез икән. Мөселман өчен җомга атнаның иң хәерле көне. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзләре буенча, ул ураза һәм Корбан гаетеннән дә бөегрәк көн. Ашыга килегез ди. Әгәр дә сезнең кеше җир йөзендә яшәгән вакытта хезмәтсез тора алмый, ул хезмәттә эшен калдырып, шушы җомга турысында җомга намазын җибәреп барып, бөтен җәмәгать белән бергә укысын ди. Чөнки җәмәгать белән уку үзе аерым бер әҗр савапка булса, җомга намазын укытуга бер әҗр савапка. Авылда булсынмы, шәһәрдәме, җомга үткәрүнең тәртипләре бер үк. Һәм имам вәгазы аның бер өлеше. Җомга намазында катнашу исә мөселман ираты өчен фарыз гамәл. Җомга ул атна сайын шушы мәхәллә халкы, шушы җәмәгать җыелып имамның насихатларын тыңлый. Чөнки тыңлаган насихат әйтәләр, менә хәтта укыган китап, караган кинодагы булган мәгълүмат әйтәләр, 7 көнгә генә сузыла икән кешенең баш миендә булган информация. Әгәр дә яңартмаса, 7 көннән анда 7 генә процент мәгълүмат кала диләр. Галимнәр әйтәләр. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля 7 көн сайын мөселман өммәтенә мәгълүматны яңартып тора. Кая барырга, ничек яшәргә, нинди гынахлар бар, нинди хаталар бар, бу безне берләштереп тора торган бер зур йола.
Хәзер Татарстанда 1247 мәхәллә бар. Бу шул кадәр мәчет дигән сүз. Алар бер үзәккә, диния нәзәрәтенә буйсынса да, хәтта җомга үткәрү тәртипләрендә дә кайчак аермалыклар очрый. Теләгән фикерләрне без тарата алабыз, чөнки хәзер ул полный хаос. Кем нәрсә тели, шуны сөйли. То есть какой-то информационная политика алга шөкер шул документ кабул ителде, ләкин вагазлар буенча информационная политика әлдә юктыр бездә. Татарстанның Гөләмәләр шурасы чираттагы утырышында махсус кагыйдәләр җыелмасын кабул итте. Алар җомга вәгазенең теле, тәртипләре кагыйдәләренә кагыла иде. Төп максат инде бөтен Татарстанда, бөтен мәхәлләләрдә намаз тәртипләрен һәм бигрәк тә җомга тәртипләрен бер рәвештә алып бару, ислам диненә муафиq рәвештә һәм инде үзебезнең халыкта булган шәригатькә каршы килмәгән гадәтләрне кулланып, шулай ук бер тәртиптә алып бару, мөселманнарны берләштерү. Чөнки инде шушы тәртипләрнең бер төрле булмау сәбәпле, төрле мәчетләрдә төрлечәрәк җомга намазлары укытыла һәм шушы сәбәпле мөселманнар арасында инде аңлашылмаучанлык күренешләре дә бар. Шушылар инде шушындай күренешләрне бетерер өчен һәм инде мөселманнарны берләштерер өчен, бер тәртиптә алып барылсын өчен, динебез дә куәтләнсен, халкыбыз да бер фикердә бердәм булсын өчен шушы җомга намазының тәртипләре тикшерелде инде. Гөләмәләр шурасы мөһим мәсьәләләрне хәл итүче оешма. Галимнәр тарафыннан ислам диненең кагыйдәләрен аңлату, бер рәвешле вәгазьләрне булдыру, дини әдәбияткә бәяләмә һәм мөселманнар яшәешендә барлыкка килгән яңа сорауларга фәтвәләр бирү башкарыла. Как бы терминнар буенча шунда сорау туа. Азанга хәтле сөйләгән сүз ул вагаз, азандан соң ул хутба атарга тиеш. То есть монда араплар алар бүлмиләр. Аларда хутба турында гына сүз бара. Но бездә хутба ул как бы декоративный хәзер, дөрес бит? Анда альхамдулиллахи лади хадан лилем. То есть беренче шундый халыкка аңламый торган сүзләрне без кабатлап торабыз. Но вагаз без айрым. أيها الناس أوصيكم بتقوى الله ونفسي أولا بتقوى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد barcha alamlarni yo'qdan bor etib шушы барлыклар арасында адәм баласын күргән. Вәгазь һәм хутбәнең теле турында татар галимнәре әүвәлидә, 20нче гасыр башында да бәхәсләшкән. Габдулла Бубыйның 1907 елда нәшер ителгән Татарча хутбә уку дөресме дигән китабы да моңа дәлил. Ул үзе хаҗга барып кайтканнан соң нутыкларын татарча сөйли торган була. Хәзерге заманның ислам галиме Вахва әз-Зухайли да Ханафи мәзһәбе буенча хутбә җирле халыкка аңлаешлы телдә әйтелергә мөмкин дип яза. Әмма җомга шартларының берсе булган зикр тәсбих кабул ителсен өчен хутбәне Коръән телендә, гарәпчә әйтү күп күрелә. Әле безнең бик күп җирләрдә укып белем алган имамнарыбыз әз, һәм инде имамнар белсә дә кай вакыт яшь егетләр менә син дөрес эшләмисең дип, я авылдан берәр кеше имамга гаип ташлый, безнең халык бит дини тәрбия алмаган. Хәтта бит инде имам ялгыш бирсә дә, имамга итагать иткән өчен бер савап бар. Безнең халык бүген имамсыз, имансыз 70 ел яшәгән, һәркем нәрсә ишетсә, нәрсә күрсә шуны кычкырасы дип белә мәчеттә. Менә бу инде имамнарга ярдәм йөзеннән эшләнә. Менә син ялгыш эшлисеңнән дә юк, минем менә Гөләмәләр шурасы тарафыннан җибәрелгән инструкция бар, мин аннан чыкмыйм дип, менә бу шундый кешеләргә күрсәтер өчен эшләнә. Бүген Татарстанның һәр авылында диярлек Аллаһ йорты бар. Әмма аларның кайберләре шул мәчет бар дияр өчен генә авыл уртасында басып кала. Чөнки анда имам булып хезмәт итәрдәй кеше юк. Үзләрен мөселман дип санаган тулы бер татар авылында хәтта намаз кылучысы да табылмаска мөмкин. Мәчетләр саны артуга карамастан, халыкны иманга чакыру мөһимлеге әле дә кимеми. Әгәр дә имам бу районда, бу совхозда 1 гектарда ничә центнер иген суктырып алганны белми икән, ничә литр сөт сауганнарын белми икән, имам кеше, ничек ул игенчегә, сыер саучыга, көтүчегә вәгазь сөйләр. Имамнан бит шуны көтәләр. Безнең борынгы заманнан ни өчен татар галимнәре мәшһүр булдылар дөньяга, чөнки алар күп кырлы гыйлем ияләре иде. Алар белән врач сөйләшсә дә сөйләшә ала. Тел белгече дә алар белән сөйләшә алган, тарихчы да, сәясәтче дә, икътисадчы да.
Имам бүгінгі күнде шәһәрдәме нинди генә өлкәдә эшләмәсен, ул шул өлкәдә яшәгән халыкларның әз генә булса да мәгълүматын белергә тиеш. Мин дә әйтмим, Коръәни Кәримдә кайбер кыйссаларны, аятларны, тәҗвид кагыйдәләрен, мәетне күмү рәвешләрен, балага исем кушу рәвешләрен, никахны һәм гарәпчә Коръәнне укый белү, менә бу имамның дәрәҗәсен арттыра. Әгәр дә безнең имамның дәрәҗәсе арта икән, диннең дәрәҗәсе арта. Мәдрәсәләр дин белгечләрен һәр даим әзерләп торса да, яшьләр авыл мәхәлләсенә кайтмый. Шуңа күрә җир кешеләрен насихатләргә авылда намаз укучы, ураза тотучы берәр өлкән кеше билгеләнә. Авыл динне үзлегеннән өйрәнгәнгә күрә үгетләү һәм сөйләм мөмкинлекләрен куллана белмәскә дә мөмкин. Әлеге кыенлыкларны исәпкә алып, Гөләмәләр шурасы утырышында имамнар өчен берничә үрнәк вәгазь расланды. Бүгенге көндә безнең Татарстанда таралган җомга вәгазьнең хәтбәләренең һәм намазларының өч төрле вариантын карадык. Барсы да Хәнәфи мәзһәбенә килә торган һәм дә инде безнең җирлектә төрле шартларда барлыкка килгән һәм дә инде шуларны эчесендә кабул иттек. Күпчелек җирдә имамның вазифасы дини ритуалларны башкаруга кайтарып калдырылган. Имам гарәпчәдән алда торучы, җитәкче дип тәрҗемә кылына. Намаз вакытында сафлар алдында торучы гына түгел, ә тақвалык үрнәген гәүдәләндергән һәм калган мөселманнарга өлге булган кеше. Авыл халкы зарлана бүген, яшәргә авыр безнең дип, эш хакларыбыз юк дип, бөтен кешегә үзенең зарын әйтә, әмма ләкин ни әйтәм, авылыгызда ничә ел мәчетегез басып тора дим. 12 ел. Мәзинегез чакырамы сезне? Азын әйтеп, чакыра ди. Барасызмы соң? Юк. Бит Аллаһ йортына мәзин сезне 12-нче ел чакыра. Хайя алал фалах дип, бәхетле юлга килегез дип. Сез бармыйсыз. Сез үзегез бәхетле тормыш кырабыз дип әйтәсез. Алайса ник зарланасыз? Менә авылыгыз белән мәчеткә җирсәгез, гынахтан арынсагыз, хәмердән арынсагыз, шушы мәчеткә җиреп Аллаһка сәҗдә кылсагыз, авыл халкының да тормышы хәерлегә күтәрелүендә бер шигем юк. Чөнки моны Аллаһ Тәала Коръәндә вәгъдә итә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله تعالى كشنا روحي هم مادي يقطان تأمين تبترا هم كش روحي يقطان عاش قلسا بوانا ناق من مادي يقطان عاش قلغاندي حتى منن تغندا أوراق بلا هم الله تعالى من سيزن صنار من هم مادي هم معنوي عاشلق بلان bu Bakara suresindeki ayet.
Һәм көннәрдән бер көнне Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи ва сәлләм рухи ачлык белән сынады. Ягъни Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм берничә вакыт, кайбер риваятләрдә әйтелә 2 көн, кайбер риваятләрдә 15 көн, шул мөддәт буенча Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм вахи иңдермичә торды. Бу форсаттан кулланып мөшрикләр шунда ук Пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи ва сәлләм тәнкыйтли башладылар. Мәсхәрә итә башладылар. Эй Мөхәммәд, синең шайтаның башка сиңа килмиме? Дип әйтә башладылар. Әлбәттә, Пәйгамбәребез өчен саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу бик авыр, бик катгый рәвештә кыен мәсьәлә иде. Ләкин ул сабырлыгын күрсәтте. Һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә менә бу Вад-Духа сүрәсен иңдереп, Пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи ва сәлләм тынычландырды һәм әйтте: "Ма ваддаъака раббука ва ма қала." Раббың сине ташламады һәм игътибарсыз калдырмады.